Тапшыруны дәвам итәбез һәм экраннар алдына бәләкәй кояшчык Мавлютова Алина Рамилевнаны көтеп алабыз. Бүген бу балага 3 яшь тула. Шул гүзәл бәйрәме белән аны Иске Кулатка бистәсеннән бабасы Исмаил Җаннатханович, әбисе Рәкибә Рәхимҗановна, апасы Динара Исмаиловна, абысы Радик Ринатович, балалары Данил котлыйлар. Тормышыбыз бизәге, Хыдайыбыз бүләге булган, көтеп алынган, иң сөекле оныгыбыз Алиночкабызга да инде 3 яшь тула. Әле кайчан гына тәпи басып йөрергә тотынган идең. Беренче сүзләреңне чыгарып нидер сөйләргә тырыштың. Хәзер инде адымларың да нык, сүзләрең дә аңлаешлы килеш чыга. Син әтиәнеңнең бәләкәй күчермәсе. Яратканыбыз безнең. Син безгә җаныбызның сусавын, эч пошуыбызны да бастыручы асыл кыш. Раббым, киләчәгеңне матур кылсын. Әтиле әниле үсергә язсын сиңа. Туганнарыңның, әби бабаңның барлыгын да онытмыйча, ешрак кунакка кайт әле. Без бит сиңа нык сагынабыз, балакай. Алтын алмадай кызыбыз Алиночкабыз туды. Бүген Хыдайның рәхмәте аңа инде 3 тулды. Әти-әнисенә шатлык, безгә дә зур сөенеш. Язмасын балам күрергә язмышыңда көенеш. Татлы тавышыңа кушып, сандугач җырын суза. Тоймыйсың да, күз йомганчы матур балачак уза. Кулдан кулга гына сине күчереп йөртәбез. Кадерләреңне балакай бигрәк танык беләбез. 3 яшеңдә күбәләктәй матур очып йөрисең. Гайрәтләнеп, яңалыклар барыбызга сөйлисең. Кадерледән дә кадерле, иң сөекле кызыбыз. Шын күңелдән барыбыз да бәйрәм белән котлыйбыз. Кадерле Алиночка, әби бабаң һәм апаң белән абыйларың юллаган теләкләр барда тормышка ашсын. Бу җырны сиңа бүләк итәбез.